Яңалыклар чыгарылышы үзешен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Шәһәр карга батып бара. Синоптиклар инде һава торышын фаразлый һәм шәһәр халкы коммуналь хезмәтләренең эшен ничек бәяли. Шулның мәгариф учреждениеләрендә хәйрия ярминкәләре уза. Җыелган акчалар кая юнәлтеләчәк? Шәһәр карга батып бара, чистартылмаган юллар, бүкеләр кар ява. Дүшәмбе иртәсе Яршалыда шундый иде. Шәһәрдә эшләр эшкә вакытында барып җитәргә өлгермәүләре, автобуслар тулы булуы, таксины көтү озак булуы турында хәбәр итә. Синоптиклар нинди һава торышын фаразлый һәм шәһәр халкы коммуналь хезмәтләренең эшен ничек бәяли? Бу хакта киләсе минутларда сөйләрбез. Коммуналчылар ял көннәрендә үк башланган кар явуга каршы көрәшне дәвам итәләр. Бүген иртән шәһәрнең барлык проспектлары каршылыклар полосасына әверелде ди машина йөртүчеләр. Җәяүлеләргә дә җиңел булмады. Күпләр бөкедә басып торды, кемдер автобус яки такси көтте. Шулар эшкә һәм мәктәпкә соңга калулары турында хәбәр иттеләр. Стоял около 30 минут, опоздал на работу. А что делать-то? Вариантов-то нету, куда деться. Выехала нормально, у меня машина не очень маленькая, нигде. В общем, единственное, вот где там 65-й есть, вниз туда идешь. Там только была пробка, где-то полчаса я там просидела. Ну, просто коллапс полный. Поэтому ездить невозможно. Это уже второй день. Это просто, наверное, не успевает. Просто снег, потому что без остановки же идет. Ну, скорее всего, не справляется элементарно. Ял көннәрендә Вахитов проспектында кар күп булуы турында хәбәр иттеләр. Социаль челтәрләрдә шәһәр халкы пассажирларның проспектта тоткарланып калган автобусны этеп җибәрүләре видеосын урнаштырган. Пошел, вот, классно, молодцы. Коммуналь хезмәтләрнең техникасына да кар белән көрәшү авыр. Кар җыю машиналарының берсе Челнигорстрой һәм пединститут тукталышларында арасындагы күпердә тоткарланып кала. Нәтиҗәдә бөке барлыкка килә. Җәяүлеләр чистартылмаган тротуарларга, җәяүлеләр кишүләренә һәм ишегалларына зарландылар. Да вообще никак никто не чистит. Посмотрите, какие дороги. Что, они до сих пор не подготовились, что ли? Вообще ничего не чистить, нигде не чистить. У нас зима пришла неожиданно, как обычно. Не подготовлено ничего. Или не хотят, не знаю. Ходить невозможно. Сейчас идешь прям сброд. Почему не чистят? Вроде как бы зима поздняя настала, а нет уборки. Күпләп кар явуга каршы көрәшкә 315 берәмлек махсус техника һәм 1350 кеше җәлеп ителгән. Коммуналь хезмәтләр көчәйтелгән режимда эшли. Шул ук вакытта синоптиклар тотрыксыз һава торышын фаразлауны дәвам итә. Якын көннәрдә көчле җил белән бураннар көтелә. Пәнҗешәмбедән башлап гидрометеозәк җылы һава керү турында хәбәр итә. Җомга һәм шимбә көннәрендә республикада һава җылы, урыны белән бераз явым-төшемле булачак. Якшәмбе көнне температура кышкы күрсәтешкәләргә әйләнеп кайтачак. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тахир Бикметов, яңалыклар. Инвалидлык хөкем карары түгел, Шауның да Саф автомәктәбендә шундый исемдәге бәйге үтте. Ул инвалидлар 10 көнлеге тәмамлануга багышланды. Бәйгедә физик мөмкинлекләре чикле автомобиль сөючеләр катнашты. Алар арасында тәҗрибәле машина йөртүчеләр белән бер рәттән яңа гына рульга утыручылар да бар иде. Чараның иң якты мизгелләре безнең төшерү объективына да эләкте. Дизайнер кушаматлы хәрби хезмәткәр автомобиль белән идарә итәргә өйрәнә генә әле. Чалылы руль ортында 2 атна гына. Ярыш аның 6нчы тапкыр мустакил машина йөртүе. 2024 елда ул контракт төзи һәм алгы сызыкка китә. Авдеев юнәлешендә минага эләгә һәм 2 аяксыз кала. Ләкин бу аның тормышка мәхәббәтен җиңүгә өметен өзми. Вот недавно начал обучаться, буквально недели 2 только, обучаюсь еще. На площадку начинаем выезжать в город потихоньку. Военнослужащий спортивный дизайнер, мой ученик, он молодец, старательный, не должен подвести на конкурсе. Я на него возлагаю все надежды. Главное, чтобы не подвели, чтобы был психологический настрой. 20 еллык машина йөртү стажына ия булган Алина Арзамасованың да кәефе чын сугышчыларча. Ул шундый бәйге үтәсен белгәч, уйлап та тормыйча анда катнашырга булган. Чалылы үз көченә ышана һәм җиңүгә өметләнә. В данный момент тренируюсь парковку, гараж и стоп-линию.
Про соревнования услышала впервые и решила поучаствовать, так как инвалид первой группы. Наш в Челнах это соревнование проходит впервые. Меня заинтересовало. Уверена в победе в 100%. Оештыручы сүзләренчә, мондый ярышлар сәламәтлек мөмкинлекләре чикле автомобиль сөючеләренә юл йөрү кагыйдәләрен үтәргә генә түгел, аларның ялгыз булмавында аңларга да ярдәм итә. Желтый знак не обязывает к тому, что другие участники дорожного движения должны как-то делать какие-то поблажки. Правила дорожного движения для всех. Ну и пользуясь моментом, хотелось бы сказать, пожалуйста, не занимайте наши места, которые нам отведены. Җиңүчеләр һәм призерлар истәлекле бүләкләр, сертификатлар һәм рәхмәт хатлары алды. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тахир Бикметов, яңалыклар. Шоланың мәгариф учреждениеләрендә хәйрия ярминкәләре уза. Бүген 36-нчы лицейда үтте. Барлык җыелган акчаларны балалар изге миссияга юнәлтергә планлаштыралар. Мәсәлән, махсус хәрби операциядә катнашучыларга гуманитар ярдәм сатып алуга. Ярминкәдә нәрсәләр саталар, нәрсәләр алырга җыеналар. Бу сорауларга җавапны безнең төшерү төркеме эзләде. Өй кыймаклары, бәлешләр, эшпишмаклар һәм башка бик күп камыр ризыклары буларның барысында инновацион технологияләр лицейы укучылары, әти-әниләре һәм әбиләре белән бергә әзерләгән. Бу пирогны без әни белән пешердек. Аны духовкадан алганда ул бик тәмле булды. Без әбием пирог пешердек, ул бик тәмле булды. Әзерләүгә шактый вакыт китсә дә, сату тиз арада башкарылды. Кыңгырау-чыңлау белән лицей коридорында халык күбәйде. Балалар ярминкәгә алып килгән барлык әйберне тиз арада сатып та битерде. Җыелган акчаларны алар хәрбиләргә гуманитар ярдәм җыюга юнәлтергә җыеналар. На все полученные деньги мы хотим купить средства личной гигиены, например, сухой шампунь, зубные щетки, зубные пасты. Потом сформируем коробки, передадим волонтерам, которые далее отправят уже бойцам, которые находятся на передовой. Ләкин балалар ярминкә генә оештырып калмаган, алар хәрби хезмәткәрләр өчен гуманитар ярдәм дә җыйган. Укучылар шулай калгы сызыкка җибәреләчәк әйберләр һәм азык-төлек алып килгән. Удалось собрать за 1,5–2 недели большое количество еды, две большие коробки еды. Также было собрано много вещей, таких как носки, термобелье, различные кофты. Некоторые даже шили с родными, сами шили носки. Буларның барысында балалар шулай ук волонтерларга тапшырдылар. 36-нчы инновацион технологияләр лицейы укучылары, махсус хәрби операциядә катнашучылар шулдан хәбәрләр алырга шат булырлар дип өметләнәләр. Лилия Гатина, Илмира Гайнетдинова, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Тылсымлы бәйрәмгә кадәр вакыт аз калып бара. Күңелне җылытырлык һәм зауыклы, һәркемне сөендерерлек бүләкләр турында уйларга вакыт. Чайное дерево кибете тәмле һәм файдалы бүләкләрнең зур ассортиментын әзерләгән. Чаллы халкына хуш исле чәй легендар башкорт балы шулай ук сәламәтлек өчен Алтай үлән бәлзәмнәре тәкъдим итәләр. Продукцияны 105-нче сәүдә комплексында сатып алырга мөмкин. Керү урыны Энтузиастлар бульвары ягыннан 1-нче кат. В нашем чайном дереве вы найдете все. Кофе, чай, шоколад. Вся продукция у нас. Бүтін планетадан үлчәүле чәйнең 147 түрі эшсөйчән Біржан бал кортыннан ясалган легендар башкорт балы кышкы иртәләрдә кәеф өчен бер төкле кахва һәм искиткеч тәмле Бельгия шоколады. В преддверии Нового года каждый из нас задается вопросом, что же подарить своим близким и любимым. Добро пожаловать к нам в чайное дерево. У нас есть очень интересные подарки. Пожалуйста, вашему вниманию готовые боксы, готовые корзины, прекрасный бельгийский шоколад и легендарный башкирский мед. Киштәләрдә табигый һәм файдалы комплекслы шифалы үләннәр төнәтмәләренә һәм экстрактларынан ясалган Алтай бәлзәмендә күрергә була. Өстәвенә бу яңа елга туганнарга һәм якыннарга бик яхшы бүләк. В нашем магазине «Чайное дерево» очень большой выбор бальзамов. Бальзамы безалкогольные алтайские, город Барнаул. Есть в наборах. Здесь и бальзамы, живица, и травы. Очень большой, очень хороший набор. Есть общекрепляющий, мужской, женский. Также бальзамы есть в дереве. Очень красиво подарить. Чайное дерево кибете продукциясын бер тапкыр татып караганнан соң Чаллы халкы монда кабат-кабат килә. Здесь ассортимент очень хороший, а самое главное, обслуживает очень хорошие, красивые
девушки. Чайное дерево кибет кенә түгел, тәм дөньясы порталы булып тора. Кирегез үзегезгә һәм якыннарыгызга бүләкләр сайлап алыгыз. Вахитов урамы 105-нче сәүдә комплексы 1-нче кат, керү энтузиастлар бульвары ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам һәм барчаларыгызга да уңышлы эш атнасы телим. Лечение, протезирование, имплантация зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». Улица Полякова, 2А. Что же подарить на Новый год? Интересные подарки в чайном дереве. Алтайские презенты. Боксы с чаем и сладостями. И подарки для здоровья. Покупайте в чайном дереве. ТК 105 на Вахитова. 1-й этаж.